Мә жәмәғат, бұлай біздің татар халқының тұрмышын қарап тұрасың да, түрлі төбәкләрдә шуны бір нәтижеге киләсең. Анализ асысың, өзен қалсақ, теге ақылың күпме җитә, үземне сөйләмим инде мин. Ақылың күпме җитә, шуны қара нәрсә ниже. Шулардан қарап инде анализ ясыйсың инде, нәтиҗә ясыйсың. Менә уйлап торасың, авылларда татар теле яхшырак сакланган шәһәргә караганда. Без уйлыйбыз, шәһәрдә адәм баласы анда билем дә яхшырак, инде яхшы укыган. Бездә нәрсә дип әйтәләр? Педагоги, шул педагог инде алайса. Шуларында алар шәһәрләрдә калганнар. Брас инде алардан артта калып укып килгәннәр. Алар мәсәлән авылда укытучы булганнар. Шуңа карамастан, җәмәгать менә авылда татар халкыбыз телен күбрәк саклап калган. Менә мин мәсәлән чагыштырып әйтим әле казак халкы турында да. Аркалыкка барганым, анда мин. Шунасын җибәрделәр командировкага, Алибит Жангилдинның 100 елгына багышлап, анда бер тантана, бәйрәм, Бишбармакны Аллага шөкер ашадык, кымызын да эчтек. Музей ачтылар Ибрай Алтынсаринга багышлап. Шунда татар ханымы, гафу итегез, казак ханымы, яшь кенә кыз кешеме музейда шул экскурсия алып барды. Гел урысча да урысча сөйли бу. Шуннан соң инде мин кайткач, тегеләр кызыксынды. Булмады, Тургай танынданмы? Булды, юк булгандыр. Алар спектакль булды. Әйе, спектакль булдымы? Казак телендә, әйе, шул. Шунасын мине әйттеләр, Яһуди, еврей, баш мөхәррир Левицкий, менә ди казак спектакле булган, премьера, аны турына язырга кирәк. Берәүздә булмадык, кызганычка каршы, син менә казак теленнән тәрҗемә итеп. Шунасын мин иң беренче бардым. Мин аны үзем тәрҗемә иттем инде. Кая инде? Нигә дисәң? Чөнки мин бардым шул теге ханымга, ул Аркалык өлкә музейыннан булганмы, кыз кешеме, ханыммы, яшь кенә инде. Мин әйтәм, менә тәрҗемә итеп. Мин кызганычка каршы ди, казакча белмим ди. Казак ханымы миңа шулай. Ахырында татарга мәҗбүри менә килеште шул инде тәрҗемә итеп чыгарырга. Чөнки шәһәр, авыл булса, авылга бардым анда мин мәсәлән. Тургайский район дигән. Поселок, село Тургай дигән. Ул тарихи, электән шул караваннар йөргәндә Тургай көчле булган ул шул. Шунда мәсәлән ул. Теге Аркалык тип шәһәрне инде соңыдан нәрсә тапканнар? Боксит, нәрсәме? Бер бик файдалы нәрсә тапканнар инде шунда. Шуңа күрә төзгәннәр теге ясалма искусственный шәһәр инде ул. Соңыдан инде хәзергә инде кәкрәй бетте ул шәһәре. Яртысыдан аз калганда өйләр ташладылар. Тик үзәккә күчтеләр күбесе. Аны мине ул вакытында шул теге еврей, яһуд баш мөхәррир безгә эшкә кил дип чакырган иде. Ходай саклады, мин анда бармадым. 350 сум түләсәләр дә, мин Татарстанга килдем 120 сумга эшкә. Шуны әйтәс килә. Авылда казаклар татарча, казакча, мин шул татарча булгач, казакча сөйләшә туган телендә. Шәһәрдә белмиләр. Шәһәрдә белмиләр менә. Бездә дә шулай. Шәһәрдә бетә. Безнең Фаузия ханым Байрамова сөйләгән иде вакытында Казанга барган укырга керергә. Сорау бирә ди. Кайда шул институтмы, мәсәлән, берәүдә татар җавап бирә алмый, чөнки татар телен белмиләр шәһәрдә ди. Шул әйтәсе килә. Менә безнең телебез бәлки шул менә саклангандыр. Чагыштырып карасаң, Төстүбә, ягъни Солилецк. Ул бит революция кадәр, шунысы революциyaдан соң да хатта татар мәктәбендә булган анда. Анда кем Төстүбә, ягъни Солилецк ягына бара, игътибар иттегез, анда менә таш тора бит. Солилецк основан 1973 году дигәнме, Оренбур 54-нче, бу 70-нче елмы, мәсәлән, кызганычка каршы менә мин хәзер искә килми ул тиз генә. Шунасы шунда пишмактан 2 юлны үтсәң, анда ниди советский ураммы? Әйе. Шунда күрәсез, бер бина, анда музей да, шәһәр музее һәм анда
бер нәрсә, тагы мәктәпме, нәрсәме, шул. Ул бит татар мәктәбе булган. Аннан еракта түгел Красногвардейский урамында таш мәчет булган. 1800 ничәнче, әллә 56 елны теге төзгәннәр алар, байлар ярдәм итеп, татар байлары. Струков теге тузның теге шул хәзинәсен хуҗасы булган. Инде ул да ярдәм итәргә тырышкан инде. Чөнки Казак җиренә безнең колонизация ясаганда урыска, ул империяга ярдәм кылган. Шуңа күрә мәчетләрне төзергә рөхсәт биргәннәр, хуплап торганнар алар. Төрлечә татар клублары булган, әллә нәрсәләр булган советлар чорында. Соңыдан теге әйтәләр бит, Мавр сделал свое дело, Мавр может уходить. Менә әйттем бит әле, Берлинда да 49 елга хәтле татар телендә безнең кызыл гаскәрләрнең газеты чыккан. Метростройда хатта татар телендә, Екатеринбург, Свердловск ягъни шәһәрендә берничә күп газетлар чыккан татар телендә. Шуңдан инде кирәкме? Әйе, алар татарлар эшләде кирәгене. Татар телендә аларны тәрбияләделәр. Менә эш тиен өчен эшләгез, шул бер медаль нәрсә өчен, мактау грамота өчен җаныгызны, тәнегезне бир, сәламәтлегегезне калдырып эшләгез дип тәрбияләгәннәр инде. Ашынасын без бабаларыбыз шунда җанын, тәнен биреп эшләгәч инде ахырында кирәкми, телен дә тартып алырга була, мәдәниятен дә, хатта бер ничә анда күпме дистәләр мең татар яшәп Екатеринбургта, алар бит лаеклы, алар тырышканнар, эшләгәннәр, Уралмаш төзгәннәр, Химмаш, шундый индустриян гигантларын төзгәннәр. Соңыннан битараф аларга хөкүмәт, китегез әнәсез, нәрсә монда, нәрсә теләп йөрисез, газетләрне ябып, аларга бернинди шартларда тудырмаганнар шул. Менә шулай. Хатта аптырап калды минем теге журфакта кафедра мөдире. Милләтен белмим инде, кызганычка каршы. Миңа кушканы, менә шул диплом язырсың шул темага дип. Авыл газетләр юк икән, китапхана булган, татар-башкорт китапханасы Свердловск шәһәрендә. Анда бетергәннәр, юк иткәннәр. Кирәкми татар, әйе, эшләде бит татар. Шунысы кирәкми ул. Вот. Җәмәгать шундый хәлгә җиттек. Мин мәсәлән студент чагымда бер татар малай әйткән, егет менә ди, әйдә ди, татарлар җыештырыйк, егетләр ди, шунда ашханада бер ичмасам айына бер тапкыр. Шуңа да бәлки рөхсәт бирмәгәннәрдер. Шулай булмады, килеп чыкмады ул. Хатта мин теге урысча әйтим инде, зам директор областного дома политпросвещения. Булдымы, нәрсә инде, директор түгел, җитәкченең, мөдирнең урынбасары. Шул татар. Мин белән сөйләштем, ул вакытта Андропов властька килде дә, хөкүмәткә җитәкче булып, ул анарга теге СССРның юбилейына чыгыш ясаган. Шунда без сөйләштек дә, мин әйтәм, тәкъдим иттем, әйдәгез, абый, язык, менә Амдуров әйтте, милли мәсьәләләр шишелде, проблемалар, әмма кайсылары калды, шуның турынан язык әле, менә монда безнең татар халык өчен шундый проблемалар бар, аны шишмиләр, ярдәм итмиләр. Ул хуплады мин сүзләрне, шулай эшебез кузгалмады, чөнки ул вакытта да Андроповта ул көчәйеп киткәч, курка башладык инде. Төстүбә, ягъни Солилецк, анда нихәтле татар. Бездә мәсәлән 50 мең районда халык, яртысы Төстүбә шәһәрендә, аның 10% татар хәзергә. Авылларда тик тел сакланып калды, чөнки киләләр. Лениневка, Ленинауский дигән 60% анда татар, мәсәлән, кайсы тагы ниләрдән ни алар татарча җырлый да, нитә. Менә шәһәрдә, Төстүбәдә, анда күп татарлар. Бер кайчанда күрмәдем шул татарлар анда катнашкан, конкурста катнашып бик артык ни. Чөнки алар урыс арасында, бүтән милләтләр арасында нитеп бераз иткән инде, телен онытып шулай. Вакытында көчле булган, анда бер ниндидер алман ханымы фамилиясе нәрсә йөрткән, шул берсе татарча, хатта теге татарский гармон дигән конкурс булган иде. Кыш көнне мин шуны видеолар төшергән идем, YouTube'та куйдым, Одноклассникларга куйдым. Шуны әйтәсем килә. Таулар биек дип шул бераз җырлаган булды, уйнаган булды. Ул вакытта теге татарларга клубка йөреп, ул шулай әле теге шумара диләрме, шул өйрәнеп беткән татар телен бераз. Хәзер кызганычка каршы юк, менә соңгы бер җитә. Инде безнең хөрмәтле бер анда зав общим отделом райком партии, мәсәлән, Фатих Исламович Федор Иванович Тиберткач инде үзен нишлесең инде менә. Шундый агым булды, сәяси агым, политическое течение. Шундый җәмәгать сәясәт булды хөкүмәт тарафыннан. Единый общность советский народ дип. Бездән башладылар, безнең телебезне, гореф-гадәтләребезне бераз бетерергә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.